Сәлем Шаян ТВ тамашачысы. Эфирда теймә тапшыруы, иң музыкаль һәм иң йолдызлы тапшыру. Без беренче карашка бер дә бәйле булмаган вакыйгалар һәм фактлар арасында логик элемтәләр урнаштырып, музыкаль сорауларга җаваплар эзлибез. Әлбәттә, яхшы кәеф, музыкаль эрудиция һәм теймәгә тиз басу безнең тапшыруда җиңәргә булышачак. Хәерле сәгатьтә. Әлбәттә, бәйге булгач командаларда булырга тиеш һәм әйдәгез закка сузмыйча командалар белән таныша башлыйк. Кая борылсам да, бу якка борылсам да, бу якка борылсам да матурлыктан күзләр чагыла, ләкин әйдәгез сезләрдән башлыйк, сезнең командадан башлыйк. Гадәттә ул кешеләрне үзе тикшереп йөри, ләкин инде без бу юлы аны тикшерергә булдык. Дөресрәге, музыкаль эрудициясын стилист Лилия Исмагыйлова безнең белән бүген. Һәм инде аның янәшәсендә шын батыр егетләрнең берсе, һәм шул ук вакытта бик стильный, бик көяз генә егет Әмир. Инде беренче команда белән таныштык, икенче команда белән дә танышырга вакыттыр дип уйлыйм, чөнки көндәш булырга тиеш һәм инде монда һич тә калышмый торган команда дип әйтер идем. Менә карагыз әле, менә стиль, чувство вкуса, шарм дигән сүзләрне дөресен әйткәндә мин туры мәгънәдә татарчага тәрҗемәдә әйтә алмадым. Аллага шөкер, Эльвина килде дә үзендә әлеге сүзләрне күрсәтте, раслады. Үзенең кием брендын булдырган һәм татар эстрадасының иң стильле, иң зәвыклы җырчысы дип әйтә алам. Эльвина һәм инде әнисеннән һич кенә дә калышмый табанына басып бара. Бәлки әле бер кашан узып та китәргә тырышачак. Раяна бүген безнең белән, афәрин сезгә һәм сәламнәр сезгә. Менә шундый әниле балалы командалар белән без таныштык һәм инде әйдәгез уенны башлыйк. Командаларны игълан иттем һәм хәзер турны да игълан итәргә тиеш. Аның исеме бик гади, сүзсез җыр дип атала. Ни өчен сүзсез? Чөнки анда рәсемнәр генә һәм шул рәсемнәргә карап, нинди җыр икәнен белергә кирәк булачак. Дөрес җавапка 1 балл бирәбез. Димәк, игътибар, экранда хәзер рәсемнәр барлыкка киләчәк. Һәм инде сезгә җырны рәсемнәргә карап белергә кирәк булыр. Әгәр дә беләсез икән, теймәгә баса аласыз. Әйдәгез Меня булмаса ахры бу. Меня точно булмый бу. Подснежник. Умырзая. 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 Бу кызганычка каршы переведи тапшыруы түгел. Умырзаялар турында җыр бар. Умырзаялар турында җыр бар бит инде, шул инде. Шул искә төште. Әйдәгез, менә теге һәрбер рәсемне бүлеп карыйк. Менә монда нәрсә? Рәсемдә нәрсә име? Боз, менә монда боз. Боз. Нишли? Боз китә торган вакыт. Яз турында бәлки, яз турында. Яз турында боз китә торган, боз нишли соң менә китер алыннан, нишли башлый. Менә монда алюминий, боз, анда тимер, бакыр. Аларның һәрберсенең ниндидер бер температурада алар эриләр. Эриләр. Бузлар эри. Бузлар эри. Гениаль. Беренче класста дип сөйләдем үземне. Бузлар эри. Монда мин нәрсә әйтергә тиеш? Һәм бузлар эригәч, яз җиткәндә аңлата бузларның эрегәнен. Ташу китә, су китә, ташу була, ничек атала. Һәм бузлар эригәч нәрсә башлана? Кем чыга, нәрсә чыга? Умырзаялар чыга. Баштан аюлар чыга, аннары? Умырзаялар чыга. Умырзаялар чыга. Су чистара. Әгәр дә су турында сөйләшсәк. Димәк, җавап кабул ителде. Умырзая дигән җыр. Әйдәгез тыңлыйк.
Менә дуслар, Умырзая турында җырлар күп түгел, ләкин монсы иң мәшһүре дип белербез. Без инде теге сезне алдан ук куркытып куйдык, авыр җырларның башындагы куйдык. Алга таба җиңелрәк була, һәм инде шанырсыз менә киләсе рәсемнәр моңа дәлил булып тора бу сүзләремә. Bas. Bas. Kızım. Aha. No, benim de min basmasam sen basasın. Bu çıkartıyor resimde. Şuna bitinde min basmayayım sen basasın. İyi. Bas kızım hep ipek mi bu? Min basmasam, sen basmasam. Sen min basam. Min basmasam, sen basasın. Ey. Nasıl derler? Bas kızım hep ipte, sen basmasam, min basam. Bas kızım hep ipte, sen basmasam, min basam. Senin baskan izlerine min de kitlerim basam. Neydi kızları cevapını tınlap alayım? Tağın bir sıravımız var hem de mında lider aşıklanışa. Aha, aydagız söyleyimiz koyadır kursette ol. Jilek jiyalar. Irak'ta Aha. jilek. Koydadır anda. Korurman. Karulman. No, karılman Hem nindidir anda şişekler. Kitaplar. Nindi şişekler iyi. Milevşe şişekler. Milevşe. Aha. Ben büyük bilmiyorum. Ömersin Sin, yok sin, jey, mina. Jilek. Si jilekli şeyde. Mene o kursette iyi mi? Koya kursette mene o koya kursette. Tiyinde. Alga kursette. Tiginde. Alga. Allar mı? Onları neyse Aldım. Jiya, jilek jiya. Aha. Kitapla nişli? Bire, ola, Ola. Aha. Karulman'a gide. suğa. Anladık. Aydagız ağır idi. Şundan da aydagız tınlıyız. Bu татар халық жыры картуф деп аталайды, бәлки кімдір білмеше қалған болса. Әлігі жырының жеңілірек юллары да бар еді дұрысыңын әйткенде. Ләкин енді біз ең ауыр бір кім білмеген юлларын сайлап алырға болдық. Не үшін? Чөнки исә бірге бір, шулай бит. Һәм әлеге турның ямын жибәрәс килми, кемнедер алға жибәреп, шуңа күрә әйдәгез бірге бір, менә шундый матур, дуслыклы исәп белән икенче турга күчәбез. İkinci tur гадәттәгечә арттан алга дип атала. Без инде мәшһүр җырларны әйләндердек тә арттан алга һәм инде хәзер командаларга әлеге биремне, әлеге җырларны белергә кирәк булачак. Әйдәгез тыңлыйбыз. Шығып китә. Ниндидер төстә ул кием. Бер кыз турында җыр. Ниндидер киемне кия дә, ниндидер матур төстә. Һәм башка төсле кырларга, тугайларга чыга. Yeşil toğaylarga. Яшел тугайларга чыга, Олай тәрҗемә итеп була, подсказкалар буенча, ләкин аңларга урак. Ниндидер кием кия дә. Киемне күз алдына китердем. Яшел тугайларга.
Yeşil tuğaylarga şıga. Endi külmek kiyeler indi gazetте. Kızıl ile zengər. Kızıl yak izenler. Kızıl gadette Ruslar kiygen deyip ayttıgın değil mi? Jırlarda zengər külmәгем. Барып тен зәңгәр күлмәгемне киемін дә андай татардағы. Бар инде, бар. Жырлар. Belki şuldur da olur. Onun için lakin timege basıp koyarak gerek. Timege basıp koyarak gerek de yanlışım. Tuğaylarga şıgasın. Bilesem nerse olur. Nerse olur? Kiylerin bilem, mesela jırlarının, sözlerin bilmeyeyim. Şuna kurya mena mene big over. Şu onunla oyunda. Ayki mena big over mene şu resimler boyunca. Sözlerim bilmeyeyim jırlarını. İşitip bile. Ayki kiyin bilesin ama mene sözlerin bilmeyeyim. Birisini etkende men sizden urunda bolsam birisini de bilmesiyim. Nişik siz bilesiz değil mi? Ayda ismine dürüst cevap tınlap paraya gelin. İkincisi jingel, aldanıp tanışlandırıp kaldıram. Ayma, bunda zengər külmek kiyesi yok. Tıpır bir yerge gerek. Aydagiz, tınlaybiz. Raya'nın kızları bilen Enis'le nersedir eğitirge tırışa. Lakin Enis'i kızlarından ona olmamayın. Bu ayak giyimi turunda ciddi bırak, ayak giyimi turunda. Bilmek ki geç elbette ayak giyimi gerek. Sözleri hatırlayan bir canında. Ayak kanarsa kiyeler indi gadet. Şabata. Yeki şabata, yeki... Şitek. Gelüş. Şitek. Kittik. Tağın nerse. Birsine gene koldu buğa indi bunda. Hazır. Sandalye tөгіл pima. Деген жері Olsa şoluk betinde şabata. Kora bir jırda bir neşe ne var iken şabata tügül pima. Sandalye tөгіл pima. Şolay mı niye? Günnäge ayağımda sandalye tөгіл pima. Yaş kılmaya tıyma. Bilmem onun için... Bozkar idi miydi? Günnäge ayağımda sandalye deyip okugan idi ol Rayana'nın küzlerinden. Hem degizdire cevabını işittik. Tağın ayakka düştük bitinde. Hazır tağın külmek giydik, sandalye giydik. Boşqa керек. Hazır tağın нәрселер, tağın bir neçe elementler var. Hem ideydegiz tınlap var. Yok. Neydegiz? Zengər külmek. Fikir yırtıp korik. Zengər şəl bulurğa mümkün. Yaki oq şəl bulurğa. Oq şəl bulurğa mümkün. Men qosa oqşal yaki zəngər şəl turunda. Hem simil rətiş. Bunda gümmen eydegiz bu jırda tis mühim tügül. Tis mühim tügül. Ul şəlini nərsə işletu mühim. Şəli beylədim. Şu jır mı? Evet. Şəlini elbette beylep bula. Şəlim tügərək tügül. Şəlim tügerek tügül. Bik mantıklı, bik akıllı kişi yazgan ama şəl tügerek bulmayı bitindi. Eydegiz tanlayız. Şəl Kilesiz jır şulay bir aksesuar turunda. Bugün әлі biz onun turunda aytmadık, söyleşmedik. Eydegiz tanlayız.
Kalfak. Ак калфак. Неше керек әле ул? Қалфағының қалған шағы Туғаннарның сағынған шағы. Демәк, жауап қабыл етілді. Әлбәттә инде мына тагын нәрсә инде. Аяққа кидек, җилкәгә шәл бәйләдек, күлмәкләр кидек. Монда бит инде башка калфак кына әләс калды. Барысы да без тәртип буенча барабыз. Демәк, игътибар тыңлайбыз. Қалфағының табылған шағы Қалфағының табылған шағы Бу жырны бик зак тыңларга ярамый, чөнки меланхолияга бирелеп, гомумән бөтен калфакларны салып, ташлап, сандалияларны салып ташлап, мендәргә капланып рәхәтләнеп, туганнарны, авылны сагынып ятырга гына мөмкин. Ләкин дуслар, без инде әлбәттә сезгә ахырда позитиврак җыр әзерләдек. Калфактан соң янәдән Оскар карарга, бәлки сандали килешеп бетмәскә дә мөмкин. Шуңа инде бәлки башкасын карап карарга кирәктер. Әйдәгез, соңгы безнең җырны тыңлыйк әле. Әллә инде. Шабата тулайык син җаны нигә буеп. Әйдә киенергә, әйдә матур киенергә. Нигә ямсыз йөрергә. Әйтә Мен алабыз. бик кенә утырачакмын, инде син җырла. Әфәрин Шабата дөрес җавап иткәнен ашыкмагыз әле, бәлки ул да түгелдер. Без бит әле тыңламадык. Әйдәгез дөрес җавапны тыңлыйк. Шабата тулайык син җаны нигә буеп. Әйдә биргә, әйдә бергә биргә. Әйдә исәпкә килсәк, әлеге турда нәтиҗә шундыйрак. 4-кә Илвина белән Раяны исәбенә әлбәттә бер әзрәк кенә калышалар Лилия белән Әмир. Әйдә без дуслар йөгереп диярлек 3нче турга барабыз. Biz татар җырларының эчтәлеген сөйләячәкбез, дөресрәге гөлгенә сөйләячәк, инде безнең командалар әлеге җырны белергә тырышачаклар. Димәк, дуслар, башлыйбыз. Окей, Гөлгенә, синнән беренче сорау. Окей, Гөлгенә. Бер җыр кирәк иде. Бу җырның башкаручысына ярты татар кызы гашык. Ул бу җырында нәрсәдер эзли, шунда җыр буе кайдасың син ди. Ләкин менә нәрсә эзләгәнен хәтерләмим. Шул югалткан нәрсә башкаручының чын барлыгы да, хыялы да икән. Ул аны йолдызлардан да, җирдән да эзләгән, ләкин яңгыр яву сәбәпле эзләре юк булган. Анда җырлар бит ул. Кайдасың син дип эзләп йөри. Эзли, хыялларында да эзли. Кайдасың син ди. Хыялларында эзли. Татлы хыялым син ди. Ришат Тәфәтуллин. Аны инде Ришат ярты Тәфәтуллин. кызлар гашык булгач, белеп булайды икән. Ришат кына бит инде. Ришат кына тагын кем син. Татарларда матур кешеләр юк бит. Әйе. Кайдасың син? Ничек аталады ул җыр? Исеме кайдасың син? Кайдасың син дип ат. Мелодия. Кайдасың син? Кайдасың син дип аталады. Әйе, мәхәббәтен эзли, Мәхәббәтем дип аталады. Мәхәббәтем, әйе. Шуңа күрә мин мәхәббәтем дип истә калдырганмын. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Якты өнемдәсин, татлы төшемдәсин, хыялга үрелгән сөйгеләкмәсин, йолдыздан күзләрем, җирдән дә эзләдем, җил яңгырлар юган табалмыйм үзен, мәхәббәтем. Кайдасың син, мәхәббәтем, мәхәббәтем.
Беренче композиция. Нинди композиция микән? Әйдәгез белеп карыйк. Окей, Гөлгенә. Бүген иртән уяндым да, яңгыр ява. Шуны күргәч, башымда бер җыр йөри башлады. Ләкин сүзләрен төгәл хәтерләмим. Бу җырның башкаручысы һава торышын үзгәртергә тели. Аңа каршы чыгып туктарга куша. Бу хәл аның күңелен төшерә. Булай да сагыш басты күңелемне, һава торышы да куандырмый ди. Шул җырны белсәң, исемен әйтеп бир әле. Яңгыр ява да яңгыр ява. Ява да ява. Тукта яңгыр Яумас. яумалы. Сагыш басты күңелем. Күңел басты сагышым. Күңелемне аңлалы. Син кайдасың сөйгән ярым? Асыда эзләп йөри. Син кайдасың сөйгән ярым? Тегесе Тухватуллин иде, Мансар Рахматуллин. Димәк, әйдәгез дөрес җавапны тыңлыйк. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Tukta yağmur yağmalı. Sağmış bastı günlerinde anıları. Sen kaydasın sügen yarım kaydasın. Üzülem sine terzeden kötemmin. Әфәрин, исәп бергә бер, әлеге турда бергә бер. Ләкин, дуслар, без әле сезгә тагын бер җыр калдырдык, бергә бер бит инде алай булмас, алай дөрес түгел. Бу татарлар алай эшләмиләр. Кемдер җиңәргә тиеш. Әйдәгез тагын берсен тыңлыйк. Окей, Гөлгенә. Җырны башкаручы ир-ат прокрастинатор ахрысы. Көне бары тик бер кеше турында уйлап үтә икән. Башка бер нәрсә дә эшли алмый. Әле алай гынамы, сөйгән яры китсә, ул гомумән төннәрен йоклый алмый икән. Мин бу җырны тыңлаганда, хәтта җырчының йөрәк белән проблемалары башланмагай дип уйлап куйдым. Шул сөйгән яры китсә, йөрәге яна, хәтта кия башлыйм ди бит. Эй шакра инде җыр буе, эй шакра яратканым. Тыңладык, җиңел түгел. Бәлки килсин, үзең кил. Килсин, үзең кил. Монда инде Чакыра. монда ул килди. Жаным кие дип бит анда. Димәк, шунымы? Сау, Миннеханов, кил. Не, убит инде аны хатыны белән җыры түгелме? Бәлки җырлыйдыр да, без әлегә белмибез, хәзер белербез. Әйдәгез, тыңлыйк. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Нәтиҗәләр тирәсендә күпме генә антураж тудырмасак та, ләкин бүләкләр бит барбер бер үк. Шаян ТВ-дан кичкенә генә сезгә бүләкләр, җиңүчегә килгәндә инде ул да булса 7 балл белән Эльвина белән Раяна командасы җиңеп чыкты. Афәрин сезгә. Дуслар, безнең тимә тапшыруы шуның белән ахырына якынлашты. Һәм инде без сезнең белән саубулашабыз. Һәм менә минемчә янымда шундый матур кызлар, батыр егет утырганда бер теләк телис килә. Матур җырлар тыңлагыз һәм матур киемнәр киегез. Дигән теләкләр белән сезнең белән саубулашабыз һәм әйтәбез: сау булыгыз.